Яшелүзен районының Кіші Шырдан ауылында туристлар үшін жәйеулелер маршруты түзілді. Бейік мәғрифәтшінің исемен мәңгілештірді яқташларының да әліші зор. Кімнер ул? Фидақар яқташлар, алар ненде эш башқарған. Бұл хақта толырақ келесі язмады. Яшел Үзән районы Кіші Шырдан ауылында шушы көннәрдә бер артлы күркәм чаралар үткәрелде. Бөек татар галиме мәгърифәтче Каюм Насыйри истәлегенә багышлап китапханә, музей ачылды. Һәм шул ук авылда туып үскән күренекле татар галимәсе Резида Ганиева хөрмәтенә истәлек тактасы куелды. Мен үземдә чыккан кайбер үземнең китапханәдән алып, һәм Резида турында чыккан китапларны, Резиданың үз китапларын да Ганиеваның монда алып килдем. Бик шатмын. Безнең Шырдан авылында Каюм Насыйри исемендәге гыйльми үзәк булса яхшы, дөрес булыр иде дип әйткән бер чыгышында Резида Ганиева аның вәсиятен авылдашы Асия Гобәйдуллина чынга ашырды. Bu işlerini işler için fond uyuşturma туры келді. Мәдди яқны, ақша яқны мен өзім проект ұйышмасының жетекшісі. Біз өзіміздің эшләгән акчадан бір өлешен кулланып бу эшләрне эшләп чыктык. Грантлар буенча безгә менә быел гына президент гранты буенча булышу булды. Каюм Насыйри татар мәдәниятендә инкыйлаб ясаган бөек галим. Асия ханым сүзләренә караганда бирегә килүче туристларга кунакханәдә төзеләчәк. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.